Хәерле көн, укучыларым. Дөньяны яуларга омтылма, гыйлемне яуларга омтыл дигән борынгылар. Шулай итеп, билим алуда сезгә уңышлар теләп, дәресебезне башлыйк. Укучылар, бүген мин сезгә бер әкият сөйләргә телим. Әкиятнең исеме Мөгезле хан дип атала. Башлануы да әкиятләрдәгечә борын заманда дип башлана. Бер авылда әнисе белән бер егет яшәгән. Шаян, юмарт, мәрхәмәтле егет булган ул. Оста итеп курайда да уйный белгән. Ул заманнарда ил белән бик усал хан идарә иткән икән. Менә шул ханның сакчылары килеп, ай сайын егетләрне үзләре белән алып китә башлаганнар. Шират бу егеткә дә җиткән. Тик нишләмәк кирәк? Әнисе 3 кабартма булса да биреп, елап улын узатып калган инде. Хан каршына китереп ташлаганнар егетне. Үлемем шушы икән дип уйлап та битермәгән, хан егеткә кылычын тоттырган да чәчен алырга кушкан. Бүреген салса, егет хайран калган. Хан мөгезле икән ләбаса. Шулай итеп, егет мөгезгә тими генә ханның чәчен алган. Хан бик канәгать калып, аңа бер сандыкны ачарга буйырган. Бик яхшы эшләдең, бүләгеңне ал дигән. Егет шатланып сандыкны ачуы булган, хан аны эшкә төртеп төшергән. Бик узак аска таба очкан бичара. Ниһаять суга килеп төшкән. Бәхетенә судан бер ботак чыгып тора икән. Шул ботакка тотынып чак кына исән калган. Ярга чыгып тирә юненә күз салса, өем кеше башы сөякләре ята ди. Менә кайда икән бит югалган егетләр дип кайгыга баткан малай. Шул арада сөяк киемнәр арасыннан ысылдап зур йылан килеп чыккан. Бик нык ачыккан идем, тәмләп ашап куям үзеңне. Бәлки, сорауларыма җавап бирә алсаң, ашамам да, дип ысылдаган буар йылан. Дуслар, без дә егеткә ярдәм итә алабыз. Аннары әкиятнең дәвамын тыңларбыз. Чайнворд дип ысылдаган йылан. Егет бик курыкса да, әнисе биргән кабартманың берсен йыланга сузган. Бу юмартлыгы өчен ул аңа файдалану өчен сүзләр биргән. Кинәт, нык, түбән, кишен, байтак. Димәк, әйдәгез уйлыйк. Күп сүзенең синонимы. Байтак, көтмәгәндә сүзенең синонимы. Кинәт. Югары сүзенең антонимы. Әлбәттә түбән. Нык сүзен үзен язабыз. Иртәгесен сүзенең антонимы. Кишен. Бик яхшы укучылар, Чайнвордны шишә алдыгыз. Буар йылан да сүзендә торган. Егетне өстенә утыртып, мәгарәдән чыгарып куйган. Әмма әкиятне алга таба тыңлаганчы, Чайнвордтагы файдалану өчен сүзләргә сорау куеп каравызны теләр идем. Кинәт, көтмәгәндә, ничек, нык, түбән, югары, шулай ук ничек, байтак, күп, ягъни ни кадәр дип сорау куябыз. Кишен, кайчан. Нәкъ шулай бу сүзләр эш яки хәлнең билгесен ничек үтәлүен белдергән сүзләр. Сүз төркеме рәвеш дип атала. Рәвеш күбрәк фигылгә ияреп килә. Яхшы җырлый, татарча сөйләшә, ерак бардык. Рәвешләр җөмләдә хәл, аергыч, хәбәр булып килергә мөмкин. Бирелгән җөмләләрне чагыштырып укыйк та, калын хәрефләр белән бирелгән сүзләргә шулай ук сорау куеп карыйкчы. Кышлар җылы якка китәләр, кышлар көзен җылы якка китәләр. Яңгыр яуды, яңгыр күп яуды. Очкыч оча, очкыч тиз оча. Кышлар көзен
Кайчан җылы якка китәләр? Яңгыр күп. Никадәр күпме яуды? Очкыч тиз, ничек оча? Көзен, күп, тиз сүзләре кайсы сүзләрне ачыклап килгән? Көзен китәләр, күп яуды, тиз оча. Нәкъ шулай рәвеш күбрәк фигыльләргә ияреп килә. Мәсәлән, алдагы тагын берничә җөмләне чагыштырып карап китсәк, ниләргә игътибар итәрбез? Җәйге көннәр озын була. Укучылар җәен ял итәләр. Ике җөмләдә дә калын хәреф белән билгеләнгән сүзләргә сорау куйыйк. Җәйге нинди көннәр? Җәен кайчан ял итәләр? Беренче җөмләдә җәйге сүзе сыйфат, ул исемне ачыклый. Икенче җөмләдә җәен сүзе фигыльне ачыклап килә. Ул рәвеш. Булат яхшы укучы. Булат яхшы укый. Яхшы нинди укучы? Яхшы ничек укый дип сорау куябыз. Беренче җөмләдә шулай ук яхшы сүзе сыйфат сүз төркеме, ул исемне ачыклый. Икенче җөмләдә яхшы сүзе фигыльне ачыклап килә. Ул рәвеш. Афарин укучылар, шулай итеп әкиятебезгә дә әйләнеп кайтыйк. Без батыр егеткә булыштык. Мәгарәдән чыгуга егетне куе урман каршы алган. Ни уйларга белми, курка-курка алга таба киткән ул. Бик арып-талып бер агач төбенә килеп утырган. Әнисен уйлый-уйлый букчасыннан кабартмасын чыгаруы булган, каршысында телләрен ялмап, күзләрен яндырып, соры бүре пәйда булган. Тамак ачкан иде, яхшы булды әле очравың, дип тешләрен ыржайткан бүре. Егет кыталынып, бүрегә кабартмасын сузган. Йырткыч шундук кабартманы кабып йоткан һәм тагын телгә килеп әйткән ди. Ярый, былай булгач сорауыма җавап эзләп кара. Тапсаң котылырсың, тапмасаң үзеңә үпкәлә дигән. Дуслар, бүре егеткә табышмаклар шишәргә кушкан. Алай гына да түгел, төшеп калган урыннарга рәвешләрне дә куярга кирәк икән. Без дә җавап эзләп карыйк. Егеткә дә ярдәмебез тияр. Димәк, беренче табышмак. Файдалану өчен сүзләргә игътибар итегез, дуслар. Җәен урманга катша, кышын кардан да аста. Нәрсә икән ул? Аю. Җәеп тотсаң табактай, җыеп тотсаң таяктай. Әлбәттә кул чатыр. Ары йөгерде сыйпады, бире йөгерде сыйпады, ары килеп, бире килеп, бер пишмакка утырды. Әйе, себерке. 4 тәгәрмәчле әрҗә үзе зур көчкә ия. Олы юлдан йөгерә, максатка тиз җиткерә. Автобус. Ай булдырдыгыз укучылар, сез барысында дөрес эшләдегез. Бүре дә җаваплардан бик канәгать калган. Хәтта егетне аркасына утыртып, урманнан юлга да чыгарып куйган. Батыр егет юлын дәвам иткән. Шулай азмы күпме баргач, бер тәрәзәле генә өй күреп алган. Бу өйдә хәйләкәр, усал бер әби яшәгән. Егетне күрүгә кулларын уып, кичкә аш булды дип бик сөенгән. Егет исә аны-моны уйламыйча түргә узган. Сәкегә утыруы булган, сәке хәрәкәткә килеп, егетне кайнап утыручы казанга алып киткән. Егет нәрсә эшләргә дә белмәгән, әмма шулай да
карчыктан соңгы тапкыр курайында уйнавын сораган. Убырлы рөхсәт биргән. Ник бирмәскә ди, соңгы тапкыр уйный бит. Курай көенә таң атканчы туктый алмый биегән карчык. Аның белән бергә үй эчендәге бар нәрсә биегән. Ниһаять, хәлдән таеп егылган. Шулай да егетне өеннән чыгармаган. Шунда бичара малай убырлыга соңгы кабартмасын сузган. Мондый юмартлыкны көтмәгән карчык егетне кызганып куйган. Ярый, шигырьләр дә бик яратам мин. Укып җибәрәй дә. Матур укысаң, ярдәм итәрмен, дигән. Ә шигырьләр гади түгел, биремле булган. Без дә укып карыйкчы. Иртәләрем аяз иде, җиләс иде кичләрем. Былтыр болай түгел идем. Быел әллә нишләдем. Хәсән Туфан. Биреме шундый, рәвешләрне табып, сорауларын күрсәт. Егеткә ярдәм шундый кирәк, дуслар. Әлбәттә булышабыз. Шулай бит. Былтыр, ягъни үткән ел, кайчан дип сорау куябыз. Быел, шулай ук кайчан дигән сорауга җавап бирә. Күңелләр дә, урамнар да агарып китте бүген. Ялындырып, ялкау гына кар явып китте бүген. Гамил Авзал. Бүген кайчан агарып китте? Явып китте кайчан? Шулай ук бүген. Яңак маңгай җыерылмаган. Тешләр дә сау, яшьләрчә саф, ачык чыга аның сүзе. Габдулла Тукай. Саф, ачык чыга. Сорауы ничек? Уҗымнарны кар капласа, өшеми, диде бабай. Кырау төшә дип кыярга бүген әни белән әти гел арлы бирле чаба. Рәзил Вәлиев. Бүген чаба. Кайчан? Арлы бирле чаба? Ничек? Рәвешләрнең бәйләнешле сөйләм төзүдә роле бик зур. Алар фикребезне тулыландыра, матурайта. Ә сез гадәттәгечә сынатмадыгыз, дуслар. Егет убырлыга мөгезле хан турында сөйләп бирә. Ә убырлы аңа ярдәм йөзеннән үзенең иске халатын бүләк итә. Ә халат иске булса да гади түгел, тылсымлы була. Уң ягы белән кисәң яшәрәсең, сул ягы белән кисәң картаясың ди. Шул вакыт егетнең башына бер фикер килә. Ул ничек тә мөгезле ханнан үч алмакчы була. Шул уйлар белән халатын сул ягы белән кия дә хан сараена юнәлә. Барып җитсә, ни күрсен, ханның сакчылары нидер эшли. Кызып-кызып бәхәсләшә. Яннарына барып баскан картка карамыйлар да ди. Карт кыяфәтле егет иелеп караса, булар ниндидер пирамидага сүзләр язмакчы булалар икән. Булдыра гына алмыйлар ди. Карт сакчыларга булышырга тотына. Бер-бер артлы сүзләр әйтә ди. Нинди пирамида икән ул? Без дә күз салыйк әле. Рәвешләр пирамидасы икән бит. Сез ничек тутырыр идегез пирамиданы, дуслар? Астан беренче рәттә батырларча. Бер кадәр, бер юлы, былтыр, бераз, җәяү, шәп һәм аз.
Сакчылар картның зирәклегенә аптырап, аны сарайга кертеп җибәргәннәр. Сарай эчендә ишек тә ишек икән. Хан утыра торган бүлмәнең ишеге былай гына ачылмаган. Егет картка анда да уйларга туры килгән. Ишеккә иреле-ваклы хәрефләр белән мәкаләләр язылган. Тик кайбер урыннарында сүзләре күренмәс хәлгә килгән ди. Карт игътибар белән укый башлаган. Башта уйла, оннары эшлә. Бүген көләрсең, иртәгә еларсың. Тукран кичен тәүбә итәр, иртән онытыр. Еракка куйсаң, якыннан алырсың. Бик дөрес укучылар. Башта оннары, бүген иртәгә, кичен иртән, еракка якыннан. Булар капма каршы мәгънәле рәвешләр. Егет тә әнисе гел әйтә торган бу мәкалләрне бик тиз искә төшергән һәм сарай ишеге ачылып та киткән. Анда кулына кылычын тотып хан утыра икән. Картның сәламен дә алмыйча, аның кулына кылычын тоттырган да чәчен алырга боерган. Чәч арасыннан мөгезе тырпайып тора икән. Нәкъ элеккечә, эш бетүгә бүләклим дигән булып, хан сандыкны күрсәткән. Егет карт сандык янына барып, "Ах, ханым солтаным, ни кадәр алтын көмеш!" дип кычкырып җибәргән. Хан йөгереп барып сандыкка иелүе булган, егет аны этеп җибәргән. Әмма шул вакыт хан егетнең сакалына ябышкан. Егет карт ничек кирәк алай халатны сала алган һәм сакал юкка чыккан. Хан упкынга очкан. Сакчылар изләп карасалар да ни ханны, ни картны тапмаганнар ди. Егет әлбәттә карчык өйрәткәнчә яшь кеше булып сарайдан чыгып киткән икән. Шул хәлләрдән соң ул әнисе янына кайткан. Алар бик озак еллар буе бәхетле гомер кичергәннәр имеш. Хан турында ишетүче дә, белүче дә булмаган ди. Менә шулай, дуслар. Бүген дәрестә әкият тә тыңладык, рәвеш сүз төркеме турында белемнәр дә тупладык. Димәк, нәтиҗә ясап, тест сорауларына да җавап биреп алыйкчы. Беренче. Рәвеш нәрсәне белдерә? А. Эш яки хәлнең ничек үтәлүен. Предметның билгесен. Б. Предметның санын. В. Предметны белдерә. Җавап бирәбез. Икенче сорау. Рәвеш нинди сорауларга җавап бирә? А. Кем, нәрсә? Ничек, ник, кайчан, кая, кайда, никадәр, күпме? Б. Нишли, ни эшләде? В. Ничә, ничәү? Өченче сорау. Рәвешләр булган рәтне билгелә. А. Кызыл, кып-кызыл. Беренче, икенче. Б. Алма, чия. В. Хәзер, иртәгә. Дүртенче сорау. Капма каршы мәгънәле рәвешләр булган рәтне билгелә. А. Ерак, якын. Ерак, бик ерак. Б. Ерак, ераграк. В. Кичен, кич белән. Җавапларыгызны экранга карап тикшерегез, укучылар. Сезгә мактауларым, дусларым, һәм алга табада уңыш гел юлдашыгыз булсын. Киләсе очрашуларга кадәр сау, исән-имин булыгыз.